Библия китабынан алынган тарих. Алладан бирелгән буйруклар. Алла үз халкы бәхетле булсын өчен җир йөзендә ничек яшәргә икәнлеге турында буйруклар биргән. Израиль халкы диңгез аркылы чыгып, шүл буйлап билгеләнгән урынга килеп җиткәч, Ходай аларга 10 төрле буйруклар биргән. Алла Моисейга әйткән: Беренче буйрук шундый: Мин сине Египет калыгыннан азат итеп алып чыккан Алла. Миннән башка синең Аллаң булмасын. Икенче буйрук: Үзеңә мине алыштыра торган бернинди дә сын сүрәтләр жасама. Аларга табынма, жалчы булма. Синең Аллаң мин. Мине жаратмышларны, башка Аллага табынучыларны түзеп торма. Аталарыгызның жазыклары өчен 3-нче, 4-нче буынга кадәр жаза бирер. Мине яратмышларга, буйрукларымны үтәүчеләргә 1000 буынга кадәр вәкиллек күрсәтермен. 3-нче буйрук: Ходай исемен кирәкмәскә әйтүшеңне Алла жазасыз калдырмас. 4-нче буйрук: Алла кушканча 7-нче көн изге көн булып исәпләнер. Атнаның 6 көнен эшлә, 7-нче көнне син, өеңдәге яшәүчеләр дә, мал туарларың да бер нәрсә дә эшләмәсеннәр. Алла күкне, җирне, диңгезне, андагы бар нәрсәләрне 6 көн эчендә барлыкка китергән, 7-нче көнне жал иткән. Шуңа күрә Алла 7-нче көнне изге көн итеп билгеләгән. 5-нче буйрук: Җир йөзендә гомерең озын булсын дисәң, ата-анаңны хөрмәт ит. 6-нче буйрук: Кеше үтермә. 7-нче: Хатыныңны башка хатыннарга алыштырма. 8-нче: Урлама. 9-нче: Якының турында алдап сөйләмә. 10-нче буйрук: Якыныңның иенә, хатынына, эшчесенә, мал туарына, байлыгына кызыкма. Алла Моисей пәйгамбәргә Синай тауында булган вакытта шушы буйрукларны биргән. Тау тетеннәп тетрәнгәнгә күрә, Израиль халкы куркуга төшеп, тау итәгендә көтеп торган. Шул тауда Моисей пәйгамбәр Алладан бүтән буйрукларда алган. Бу буйруклар барысы да Библиядә. Ул вакытта Израильдә Моисей кебек Алла белән якын бүтән беркем дә булмаган. Библиядән без Алла халкының тарихын, аларны ничек өйрәтеп алып бару турында укыйбыз. Халык Алла буйрукларын үтәргә сүз биргән. Шуннан соң Алла алар белән килешү төзегән. Халык анарга иман итеп, корбан китерсен өчен шалаш төзергә кушкан. Библия китабында Израиль халкы Алла күрсәткән җиргә күчеп килгәч, аларның тормышлары, буйсынмыйча яшәүләре турында бик күп язылган. Күп вакытлар үткәч, Вифлеем шәһәрендә Давид патша яшәгән. Ул Псалтырь китабын язган. Аның иштәлегенә күп псалмнар, иман җырлары кергән. Давидның малае Соломон патша Притчи китабын язган. Соломон патша Худайдан акыл сорап иман иткән. Ходай анарга акыл да, байлык та биргән. Анарга кадәр дә, анардан соң да акылрак патша җир йөзендә булмаган. Ул Иерусалимда бик зур ширкәү төзегән. Халык анда Аллага иман итә башлаган. Алар бөтен буйрукларны үтәмәгәнгә күрә, күп авырлыклар чиккәннәр. Алла Моисей аркылы Давид нәселеннән аларга коткаручы киләчәген әйткән. Бу сүз бик күп җыллар алдан Иисус Христос турында әйтелгән сүзләр булган. Без буларның барында Библия китабыннан җентекләп укый алабыз.